Ширмешән районының Түбән Шыҡтай авылы халкы ел сайын терлек санын арттыра, аның каравы көтүгә чыкмый. Бу эшне монда заманча техникасына тапшырганнар. Авыл халкы акча җыеп электр көтүче дигән җайланма сатып ала. Көтүчесез көтүне Филүзә Хәмидуллина күреп кайтты. Менә бу безнең көтү була инде. Менә шуны электр куябыз да, иртән кичке 6-га шулай тора инде. Бүген көтү чираты Габделхак Бәдердиновта, аның 12 баш малы бар. Элек атналар буе көтүдә ята идек ди. Хәзер иртән капканы ачып сыерларны кертеп җибәрәләр дә, кич кенә ачып чыгаралар. Көтүче урынына электр тогы үткәрүче чыбык. Самарага барып, эзләп табып, әйберләрне алып кайттык монда. Конкретно шул электропостыкны инде, шул генераторны алдык инде. Ул 12700 гә инде нормаль, яхшы французский була. Менә монда безнең сокровище генератор инде. Аны без җир астына күмеп, шулай ясап куйдык. Зур булмаган генератор, аккумулятор, махсус чыбыклар һәм койма. Электр көтүчесен җыяр өчен менә шуларда җитә. Менә шушы чыбыклар аша ток уза. Аккумуляторны халык чиратлашып алмаштыра. Мәсәлән, менә монысын Жигули машинасыннан алып куйганнар. 10 гектар җиргә 3 чакрым электр чыбыгы китә. Биредә 90 баш мөгезле эре терлек бар. Янәшәдә генә елга. Көнүзен малтуар үзе генә йөри. 2000-нән җыелдык. 2 малы безнең. 2000 бирдек. Бер малга 1,5 мең булды инде. Эштән сорап китергә түгел, малларны чыгардың, калдырдың, катып киттең, үзеңнең эшен эшлисең. Мондый нинә рәхәтлек күргәнебез булмады. Үзебез чыга идек, балаларыбызны яфалыйк. Чыбыкларда ток көчле түгел, кешеләр өчен зыянсыз. Сыерлар хәзер капка буена якында килмиләр икән. Сыерлар хәзер бик умный, үлектән. Алар хәзер белый провод күрсәләр даже, алар якында бармый аны. Даже авыл җирендә бакча буена кайбер умный кешеләр тотып куйдылар, тартып маллар килеп пычратмасын дип. Гыйниятуллиннарның да хуҗалыгында сыер, бозау, таналар баш санын арттырырга исәпләре бар. Хәзер 2 сыер электропостык булмаса, берне тотар идек инде. Хәзер Ылыгая барабыз. Электр көтүче сатып алганнан соң авылда мал саны 30%-ка арткан, айына 6 тоннага якын сөт тапшыралар. Показатель хороший. На самом деле, вроде и село как бы небольшое, скажешь. Авыл зур түгел, 116 хуҗалык кына, 230 кеше яши. Шундый көтүлек җайланмасын хәзер авылның югары очына да алып куйганнар. Авыл халкы мал санын 200-гә җиткерергә планлаштыра. Ширмешән районыннан Филүзә Хәмидуллина, Эрик Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы.